Себезден Ватиле, 7 яш, Габдулла Тукай, Карлыгаш. Күптән түгел безнең тәрәзә капкачан, оя итте минем сөян кагачам. Ул көн буе аузы берлән балчык ташый, балчык берлән матур итеп оя ясый. Күп эшләде, иренмичә, бара-бара чыгарды ул матур-матур балалар да. Ашыксалар карлыгачның балалары, шебен-шебки тотып кайта аналары. Карлыгачым ямьсез ызан кара төндә, каты йоклый оясында, алмытында. Бер канаты астыңа тыга башын, уянмый ул. Бөтен кеше тавышлансан, күк күкрәсен, ялтыр-ялтыр килсен яшем. Төн буена нинди каты җил исмәсен, ни булса да барбер аның өчен. Уянмый ул, селкетми дә борын өчен.